Hayırlı yakşamda kişiler dostlar. Efirda şoubuz tapşırığı. Bugün yıldızlı yangalıkları bilen sizni min irke tanıştırırmın. Bir atla sizilmede uzap gitti. Bu vakit içinde Tatar estradasında nindi yangalıklar, özgerişler buldu eken. Hazır biliriz. Azaqqa sozmay tapşırığımızda başlap jiberik. 4 fevral günü 2017 yılının 1. Tatarşa salyanqısı uzашak. Tamaşаны Rəvişlər Юмор театры alıb barашak. Şulay bulğaş, көңіллі tamaşa qararga әзірләнігіз. Юмор, жырмың дариясы, иң шәп жырлар барысы да сезнең için. Филармонияда көрішкәншіге қадар. Радио Гюлякшин хаманың группасы гыйнвар айында ялларга тукталган. Башта ял итәбез, аннан соң ныклап эшкә тынышакбыз диде Радик. Ләкин җырчы егет ялларда да ял итеп ята алмый. Аның Instagram аккаунтыннан күренгәнчә, Радик 2 яңа җыр иҗат иткән. Берсе әнкәйләргә багышланган булса, икенчесе исә туй, иярәшү темасына бәйле. 28 яшен тутыручы асыл егетләребезнең берсе буйдак тормыш белән саубуллашырга җыенамы? Әлеге сорау ачык калды. Эй, ярар, азакламый белербез. Вакыт күрсәтер. Бездән берни дә яшерә алмассың, Радик. Aşmadı gammelge ant itib birişken vəğdələr yılama yarsıma sen özün xayipli varsın Я җырчы, Татар җыры премиясы лауреаты Рамил Закиров тамашачылары өчен бик тә үзенчәлекле конкурс уйлап тапкан. ВКонтакте социаль шелтәрендә «Эх, дәрт бар иде» җырына иң үзенчәлекле видео төшергән кешегә Рамил 1000 сум акча, моңа өстәп автографлы диск бүләк итәргә вәгъдә биргән. 7 җырчы инде җиңүчесен дә билгеләгән, бүләкне дә тапшырган. Булдыралар инде безнең җырчылар. Тамашачыларын сөендергә дисәң, әллә ниләр уйлап табалар. Безнең инеш буенда сайрый гармон сыздырып, өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармон өзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Biz idek, biz uniki kız idek. Sinde егетләр янында biz шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Танылган йолдызлар, онытылмаслык образларын, Татарстан Республикасының танылган шәхесләре, дәүләт эшлеклеләре барысы да бер җирдә җыелачак. 15 апрель пирамида күңел ачу залына кабатланмас вакыйга Татар музыкаль телевизион премияларын тапшыру тантанасында җыелабыз. Син дә безнең белән булырга тиеш. Син әлеге атмосфераны тоярга тиеш. Кабатланмас образлар, иң текә җырчылар, җырмың дариясы, юмор барысы да булачак. Барысы да сезнең өчен. Онытылмаслык кич уздырасын килсә, бүген үк билетлар алырга ашыгыгыз. Kassir.ru һәм концерт.ru сату нукталарына мөрәҗәгать итә аласыз. 15 апрель пирамида күңел ачу залы. 2 Татар музыкаль телевизион премияларын тапшыру тантанасы. Кил, күр, безнең белән күңел аш. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77.
Татар эстрадасының кабатланмас тавыш иясе, минем коллегам Эльвина яңа ел каникулларын ызынайтып, кызы Раяна белән Лапландиядә ял итеп кайткан. Андагы матурлыкны күрсәгез, бу яллар гомумән башка төрле булды. Балаларча ял иттек, әкият, мөгъҗиза иленә чумдык. Бездән ясалган урындык өстәлләрдә төрле җиһазлар, мультфильм геройлары барысы да искиткеч. Финнарның милли ашлары, гореф-гадәтләре белән таныштык. Раянның күптән кыш бабай иле белән танышасы килә иде. Кызымның теләген чынга ашырып, үзем дә рәхәтләнеп ял итеп кайттым, дип сөйләде Эльвина. Шаштырды күзләр, әсир итте күзләр, тик син диеп типте йөрәгем. Син бит ортаңым, син бит ярты җаным, тыеп яшим хәзер кирәгем. Бул янымда гына, бул якында гына, куянымда җәйләр җылысын. Бул янымда гына, бул якында, бүләгемне син бит олысың. Гадәттәгечә татар эстрадасының яңа, иң кайнар премьерасын тәкъдим итәбез. Игътибар экраннарга. Иреләрдә боз кузгалса талпынам туган якка, эчтән генә сагышланып уйлыймын синең хакта. Миндә кошлар мәсәленнән ашкынам туган илгә, сихри тарту кеше булган, сөекле туган җиргә. Кошлар мәсәленнән ашкынам туган илгә, сихри тарту кеше булган, сөекле туган җиргә. Яланнарда яз гөрләсә таныш эзләренә күзлим, бала чакның, сабый чакның хәтирәләрен эзлим. Миндә кошлар мәсәленнән ашкынам туган илгә, сихри тарту кеше булган, сөекле туган җиргә. Миндә кошлар мәсәленнән ашкынам туган илгә, сихри тарту кеше булган, сөекле туган җиргә. Эчәр суың булса чилтә, сине шулар йөртә, һавасы да туган җирнең күңел бозын эретә. Миндә кошлар мәсәленнән ашкынам туган илгә, сихри тарту кеше булган, сөекле туган җиргә.
мәсәләне. Гадәттәгечә, тапшырыбызның бу өлешендә без Дамир Зиннатуллиннан кайнар репортаж карыйбыз. Бүген дә искәрмә түгел. Корреспондентыбыз 28 гыйнвар көнне татар эстрадасының иң кызыклы проектларының берсе балалы солянка концертында катнашачак җырчылар һәм аларның сабыйлары белән аралашып кайткан. Ягез әле репортажны карыйк. Балалы солянкада кемнәр катнашыр икән? 28 гыйнвар традицион концерт балалы солянка узачак. 5 ел эчендә әлеге проектта 60тан артык артист тамашачыны балалары белән таныштырды. Күп кенә балалар тәүге тапкыр сәхнәгә аяк басты. Быел артистларның балалы солянкага ничек әзерләнүләрен ачыклар өчен без берничә гаилә белән күрешергә булдык. Дуслар, Артур Марат дуэтен һәм инде кыю кызлар дуэтен нәрсә һәм кем берләштерә дип уйлыйсыз? Минемчә, Артур Марат дуэты солисты Марат Галимов һәм кыю кызлар солисты Ленара Галимованың кызлары Камели берләштереп тора. Һәм алар белән без бүген күрешергә булдык. Сәлам Марат, сәлам Ленара һәм сәлам Камели. Сәлам. Ничек хәлләрегез? Дамир абый сән диген. Ничек хәлләрегез? Хәлләр Аллага шөкер. Барыгызны да котлыйбыз яңа еллар белән. Менә урамда салкын, субханалла. Настоящий кыш. Аллага шөкер. Гаилә бәхете теләп, менә утырабыз әле монда гаилә белән. Синең белән аралашып, шоу-биз программасында. Мараттан сұрайсым келе, кыю кызлар һәм Артур Марат дуэтен менә шулай берләштереп тора торган гаилә буласы бит инде. Ничегрәк таныштыгыз? Икегез дә иҗат кешеләре, сәхнәдә таныштыгызмы? Яисә сез бер-берегезне иҗат кешесе икәнен белмәдегезме танышканда? Әлбәттә, сәхнәдә таныштык инде. Менә тормыш юллары шундый бормалы. Менә күрештек тә, гашыйк булдык та, кавыштык та. Ленара, Марат үзенә нәрсә белән җәлеп итте, нәрсәсе шады сиңа? Нинди сыйфатлары? Тешләре белән чәчләре. Җырлары белән белә. Һәр вакыт көләм аны синең тешләреңә гашыйк булганмындыр инде мин дип. Әлбәттә инде кешенең үзенчәлекләренә карыйсың, аның аңа гына хас булган сыйфатларына гашыйк булдым. Менә искә төшеп китик әле. Гаилә кырырга тәкъдим ясаганда ул сине менә шулай гаҗәпләндердеме? Ничегрәк булды икән? Тиз генә искә төшеп кит әле, Ленара, син. Марат инде оныткандыр да бәлки. Мин бик романтичный кеше түгел. Мин килдем дә, мәйтәмәйдә өйләнешәбез, кияүгә чыгасың дидем дә. Бик озак уйланды да, 1-2-3 минут. Миңа түгел. Ник мин шаккатып утырам, чөнки ул беренче әнидән мин белмәгән идем дә, ул минем әнидән кулына сыраган. Әни генә әтием вафат булды 2003 елда, шуңа күрә инде менә әнидән генә кулына сырарга булды. Мин аны белмәдем дә, мин аны беренче сәгатьтән генә белдем, аның минем кулына сыраган әнидән. Карагыз әле, менә карап торам да, сезнең хәзер дөресен әйткәндә фамилия лук дип әйтергә була. Барыгыз да теге актан, ак свитерлар кигәнсез. Миндә туры килеп торам икән әле. Балалы солянкага 28 гыйнвар көнне нәкъ шундыйрак стильдә булачаксызмы? Фамилия лук сайларсызмы икән? Бергә барып алабыз инде беребезгә ошаган күрнәкләр. Җырга килгәндә, менә инде нинди җырны сайларга булдыгыз? Кайсы җырны сайлыйсыз? Белмим, пока уйлашта әле, пока. Әйе. Уйлашта, монда бит тавыш. Ленарга да туры килергә тиеш, миңа да килергә тиеш. Камилә дә зрәк нәрсә булса да җырларга тиеш. Болай иҗат кешесе дип әйтергә буламы? Менә бала чактан бит инде сизелә ул. Я шигырь сөйләргә, я җырларга ярата бит инде. Шигырьләр дә сөйли, җырлар да җырлый. Кызым, Кыш бабай турында шигырь сөйләле, кызым. Эй, Кыш бабай, безне якын дус бабай. Көтүп алдык бешне, күмәрдә хуш бабай. Аксуны чикенсен, безне көтүп чикенсен. Сине көтүп торганны, әллә кадам белгәнсең. Ай, молодец. Күбрәк менә алда көндә кем булып күрәсез? Шулай менә иҗади гаиләдән иҗади бала булыр идеме? Яисә инде башка төрле һөнәр иясе булсын идеме сезнең өчен? Юк, безнең үзебезнең бернинди теләкләре юк. Нәрсә белән шигырьләнәсе килә инде, шуның белән шигырьләнәчәк. Артурның, Маратның нинди фикер икән?
Бала чага бит инде ул хыяллары күп була инде аның. Кем була, ничек була. Менә төрле кружокларга йөреп, үзенә нинди Менә кичә фортепиано сырый башлады. Аның бит инде һәрбер сыраган әверне үтәп булмый. нинди юнәлеш сайлый. Без инде булашырга тырышырбыз. Марат, инде син шоу-бизнеста шактый, аның кагыйдәләрен дә беләсең, авырлыкларын да беләсең. Менә шуларны белә торып, кызыңны шоу-бизнеска кертеп җибәрер инде, әйт әле. Ну, андый теге теләк юк. Все, җырламыйсың, йөрмисең. Там бер тапкыр әйтәм, теге конкретно әйтеп булмый. Ул бит кеше наоборот киреләнергә может. Менә әйти менә булай, тәмин киресенчә эшлим. Менә миңа ашый, шуңа күрә кеше үзе сайларга тиеш үзенең эшен. Яратып эшләмәсәң эшне, ул бит бернинди күңелеңә рәхәт тә китерми ул. Рәхәт китермәгәч, эшлисе килми, эшлисе килмәгәч, ул теге мәгънәсе дә юк, и тормышның яме дә булмаячак. Менә шул. Шоу-бизнеста бер начарлык юк. Үзеңнең кешең булса, теләгең булса, бар да әйбәт булачак. Кешенең үзеннән тора. Төрле эштә дә шулайдыр инде. Камиле уйнап торсын, без инде сөйләшеп алыйк әле аның турында да. Ул инде аның беренче чыгышымы сәхнәгә, зур сәхнәгә атлавы. Камиләнеңме? Ну, җырлау буенча беренче булачак инде Алла бирсә. Ну, менә аңа 4 кенә яшь, белмим ничек булып чыгар инде ул. Булай сәхнәдән теге менә куркам дигән әйбер күргән булмады аның йөзендә. Ялуны яла, но сәхнәдән курыкмый. Менә нигә килгәндә сезнең бит инде тәҗрибә бар, сәхнәдән куркмыйсыз. Аның белән зурларча утырып сөйләштегезме әле? Менә кызым шулай итәргә кирәк булачак. Әнисе һәрвакыт зурларча сөйләшә аның белән. Минем бит тәҗрибәм зуррак, шуңа күрә мин теге опытныйрак. Мин шуңа күрә нормаль сөйләшәм бала белән. Шуңа күрә бала мине күбрәк ярата. Дөрестән дә шулаймы ул? Яисә син дә шулай дип уйлыйсыңмы? Белмим, Камиләдән сорагыз. Әнкәсе янында булмаганда, миңа пашот, әнкәсе дә булгач, миңа пашот бетә. Җаен табаймы ике яктан да? Да. Менә исемгә килгәндә, син ялгыш кына әйтәсең моны Камилә дип әйтәсең, син Камилия дисең. Камилияның, Камилия. Ну, теге Татарча Камилә бит инде. җиңелрәк бит әйтергә Камилия, Камилия дип әйтмисең бит инде. Җиңелрәк без әйтәбез Камилә дип әйтәбез инде. Каян уйлап чыгардыгыз бу исемне? Каян алдыгыз? Кем тәкъдим итте? Минем уйда бар иде инде, мин аны Маратка әйттем дә, ул әйтте. Миңа да ошый диде. Менә шулай Камилия кушага булдык. Төрле утлар янып без суйныбыз, әйләнеп, бигрәк матур, бигрәк ямьле, безнең ширше бәйрәме. Бигрәк матур, бигрәк ямьле, безнең ширше бәйрәме. Ай, молодец. Хәзер менә бу җырлагач инде сораулар да биреп торасы килми. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Алкышлар күп булсын 28 гыйнвар көндә. Бик зур рәхмәт. Менә сиңа бик зур рәхмәт. Шоу-биз тапшыруына бик зур рәхмәт. Һәм безне караучыларга бик зур сәлам. Яңа еллар белән сезне. Кызың белән дә таныштырып кит әле. Үзем танышам инде. Ничек исемең? Зәлия, Сиңа ничә яшь? 5, Кайларда укыйсыңмы? Кайларга йөрисең? садикка пока. Нәрсәләр белән шөгыльләнергә яратасың? Биюләр белән, Нинди бийсең? гимнастика әле пока. Әле ниләрдә соревнованиеләрдә катнашып шулай йөрисезме? Грамоталар ниләр? Юк, инде бакчада шунда аларның үзләренең бию түгәрәкләре бар. Шунда йөри ул. Бүген безгә кайтада инде күрсәтә шулай. Әйдәгез дип, карагыз дип залга чакыра махсус. 5 минуттан керегез, әлегә репетициялар бара дигән була шунда үзе. Аннары инде аларның теге иң шәп бию шуңгышаңгы булган сезнең әйбит. Шуны би, аннары тагын ниндидер белмим нәрсә бию анда. Серебристые снежинки. Яңа елга дип әзерләгән биюләр бар инде. Абылай махсус ниндидер түгәрәкләргә йөрткән юк. Зәлия үскәч, менә артист булырга телисеңме? Кем булырга телисең? Парикмахер. Үзең биергә дә яратасың. Әйе, Ни өчен парикмахер? Менә нәрсә өчен? шәш үрергә яратам әнинең. Үзеңне кем үрә? Әтиң булышамы? Юк, әни. Нигә алай? Син булышмыйсыңмы? Мин дә үргәнем бар. Үрмим бит, синекен җыеп бирәм бит. Ничек итеп җыям әле мин? Сөйләп кит. Хвостик итегә әйләнә торган. Ничек ул әйләнә торган?
Күрсәтәбез телевизор караучыларга. Әйдә. Бас әйдә, ничек була ул? Мин Хәзер махсус мастер-класс Зөлфәттән. Юк, мин чәчеңне кызым, мин инде бас. Давай тотып торам да, һәм син нишисең? Бу әтиләрдә бик популяр метод дип әйтергә. Нитеп эләктереп куясың инде. Зөлфәт, инде синең белән дә аралашып алыйк. Яңа еллар ничегрәк узды, кайда, кемнәр белән каршыладың? Эшкә туры килдеме, яисә инде гаиләгә вакыт таптыңмы? Быел ничектер шулай килеп чыкты ул. Гадәттә безнең инде я дуслар белән, я туганнар белән шунда, я кемгәдер барадыр без. Быел бер кая бармадык, бер кемне дә чакырмадык, дөресен әйткәндә. Менә шулай яңа елны үзебез генә уздырабыз дип сөйләштек тә. Утырдык, күңелсез була башлады сәгать 11ләр җиткәч. Һәм 12нче яртыда җыелышып та бөтенебез дүртәүләшеп киттек күршеләргә яңа елны каршы алырга. Аларга кереп 12ләр 15 минутларда килеп кереп аларга тиз генә алар белән бергәләшеп шунда кушылып, шунда бергә яңа елны каршыладык инде. Менә өйдә генә тыныч кына шулай гына үтеп китте ул. Яң яктырак шаршакай балкып янсын утларың, бүген синең яныңа җыелган бит дусларың. Зәлия, бу шигырьне Кыш бабайга сөйләдеңме син? Әйем, Бүләк бирдеңме соң? әйем. Нәрсә бирде, нәрсә сораган идең? Күп конфетлар бирә ул гел. Син сораган идең ул бер нәрсә быел Шабайдан? Мин хәтерләйм инде. Сорамадың бугай? Язмадык бугай без хат. Вакыт булмаган ахрысы. Юк. Язмадык шулай. Истән чыккан. Зөлфәт, инде тормыш иптәшең белән дә таныштырып кит әле. Исеме ничек? Нинди өлкәдә хезмәт куя? Хатын безнең шоу-бизнес өлкәсеннән түгел. Аллага шөкер. Хатын минем стоматолог. Бүгенге көндә декретта, безнең бит 2нче кыз. Өйләнешкәнгә хәзер 6 ел булып киткән. Хатынның 6 ел, минем 12 ел. Чөнки хатын минем мишәр яртылаш. Кемнәрнең хатыны мишәр, аның год за два дип әйтәләр бит. 1 ел 2 елга чытлана. Менә Зәлия Зиннурованы без инде телеэкраннарда, сәхнәдә алда көндә күрербез микән, теләреңме син аны? Мин әйтмәячәкмен, кайбер кеше әйтә бит катгы юк, сәхнәгә бармый, юк булай эшли, юк ул бу була, теге була дип. Менә әгәр дә үзе тели икән барырга, барсын. Зәлиядән сорап карыйк әле. Менә артист булырга бернинди теләгең юкмы ди? Җырлап йөрү сәхнәләрдә. Әзрәк. Алла бирсә әймәт. Инде җырлыйсың кызым. Балалы сәләмкәдә син әзерләнә башладыңмы инде? Ничек? Мин яратмыйм җирдә Әйдә кешеләр. җырлап күрсәтәләр. Әле сүзләрен дә беләсең, әмма өйрәндегез. Өйрәндек. Әйдә. Мин яратам җирдә кешеләрнең кояш кебек балкып торганын. Тарыш сукмаганнан дөрес атлап изгелекләр генә кылганын. Мин яратмыйм җирдә кешеләрнең гайбәт җыеп синнән көлгәнен. Мин кем диеп үзең генә сөеп ялган сүзләр сөйләп йөргәнен. Молодец. Бишле. Дөресен әйткәндә, кыз баланы менә шундый җырны ишетү үзенә дә бераз дулкынландырып та җибәрә. Бу шансон стилендәге җыр инде. Нигәдер үзе сайладым аны. Башта икенче бер җырны сайлаган иде ул. Иратмы син түгелме дип исемләнгән бер җыр бар минем. Ул шуннан да теге аның сүзләре дә шәп. Шуны шаткан имут син башта, әйдә шуны җырлыйбыз дип. Ничек әле ул? Йөрмәйдә ичмасам. Эх, безнең ата бабалар була белгән чын ират. Тоткан тормыш дилбегәсен шәп итеп кулга урап. Аннарынчык? Бездән ул дилбегәдә. Дилбегәләр. Ышкында әллә кайчан. Әллә кемнәр булган булып, йөрмәйдә ичмасам. Әйе, монда. Ой, иратларга багышланган җыр шундый теге. Үзеңне әллә кемгә куясың, әллә кем булып йөрисең, үзең хатыныңа да каршы дәшә алмыйсың. Менә шундый сүзләр бу җырда бар. Башта шуны әйдә җырлыйбыз ди. Аннан соң йөрдек тә әти, юк та әйдә, мин яратмыйм җырлыйбыз ди. Нигәдер шул җырга тукталдык. Әлегә бу ахыргы вариант түгел. Кем белгән, бәлки әле иратмы син түгелме дип сәхнәдән Әле икесен, бәлки икесен дә башкарырсыз. Бәлки иратларга сәхнәдән шушы иратмы син түгелме дип җырларбыз әле, кем белгән. Мин карап торам да, син һәр вакытта кызыңа юл бирәсең менә шундый теге. Йомшак әти яхшы син, әме? Ансын инде сорарга кирәк үзеңнән һәм хатыннан сорарга кирәк. Йомшактыр инде. Әтиң усалмы юкмы?
Юк. Кем усалрак, әнеңме? Әни. Не алай? Потому что ул миңа тигәдә, миңа да кычкыра. Нәрсә дип кычкыра? Нәрсә эшләдең? Нәрсә эшләгән өчен? Ашамагач. Әйе. Уенчыклар җыймаганга, әйме? Әйе. Тигә нәрсәгәдер просто гына әйтә. Яраткангадыр ул аны. Менә балалар саталар шулай. Син әнеңә булышасыңмы соң? Әтиңә булышканны беләбез инде. Әйе, табак савыт юам. Ашарга пешерәсеңме инде? Юк, пока. Өйрәнәсең киләме? Әйе. Кара әле, син инде киемнәрне, күлмәкләрне сайлап карадыңмы? Нәрсә киергә уйладыгыз? Пока юк. Әти үзе сайламады, әти сайларга тиеш пока. Без берничә төрлене киеп карадык инде. Аның битендә стильгә да туры китереп киенеп чыгара кирәк. Әлбәттә инде кыз бала битендә күлмәктә, нидән шундый алсу төсләрдән чыгаралар бит инде, бантиклар белән. Нигәдер мен аны алай итеп чыгарасым килми сәхнәгә, башка төрле берәр инде, берәр шундыйрак теге шансон стилендә, бәлки малай сыманмы шундыйрак менә киендереп чыгарасы килә инде. Гаилә тормышы инде сезнең шактый 6 елдан артык дисең бит инде. Булай гомумән алганда инде үзең дә әйтеп уздың, ир-ат артистларның хатыннарына түземлек кирәк. Дөресен генә әйткәндә, ничегрәк менә сезнең ул яктан көнләшү хисе, барбер кеше сүзе керү ул яктан ничегрәк? Аллага шөкер, андай әйбернең булганы юк иде. Бер көнне килгәнче. Бер көнне миңа хатын әйтеп ята. Син ди лайклар куясың икән Инстаграмда, кем ул ди? Кемгәдер инде. Мин Инстаграмда бит инде рәттән аны ачасында һәрбер кешегә куеп барасың караган. Нигә инде теге ничектер үпкәләтәсерә килмәгән сыман бит инде бөтен кешегә шулай йөрәк куеп барасың. Менә син шуңа куйгансың икән йөрәк, кем ул? Аннары монсына куйгансың, монсы кем дип бер көнне сорый башладым, әйтәм, кара әле. Карап бара икән бит. Мин игътибарда әйтмидем. Хәзер инде караганда инде шамалап кына, сайлап кына куям һәрбер кешегә куймыйм. Шуңа күрә кемнәргәдер мин куймыйм икән лайк, ачуланмагыз кызлар. Моның сәбәбе хатын. Зәлия, күлмәкләр белән бәлки таныштырып китерсең, кайсын сайлап алып киерәң? Әле бармы андый күлмәкләр? Әйе. Гардеробыңны безгә күрсәтәләр. Таныштыр әйдә. Бар. Абау монда бит принцесса киемнәре генә. Менә иң яратып кия торган күлмәк кайсы ул? Иң яратып кия торган менә Карыйга әле без аны. Димәк син кызыл төс яратасың, әйме? Юк. Мин зәңгәр белән яшел, сары яратам, шундыйлар гына. Ләкин монда бөтенесе күбрәк кызыл төстә бит. Ник менә бу күлмәкне яратып киясең син? Бантиклары матураларның кайышлары бар. Кем алып бирде моны? Миләүшә апа. Яратахыр сине Миләүшә апаң, әйме? Әйе. Менә бу күлмәкләрдән кайсысын син концертка киергә уйлыйсың инде? Менә әтиәнең юк хәзер, әйме? Алар белмиләр. Син безгә күрсәтәләр, кайсын киеп чыгарың. Монда шуңа хәтле күп, дуслар. Менә монсын. Күрсәтик әле. Димәк инде Зөлфәткә менә шундыйрак тонда, менә шундыйрак күлмәк сайларга туры киләчәк. Без моны Алла бирсә 28 январь күрербез дип уйлыйм. Дуслар, Зиннуровлар гаиләсе белән танышып, киттек, аралашып алдык. Балалы солянкага алар инде 100% әзер дип әйтергә була. Алар сезне көтәләр. Әзер менә бөтен курыкканым шул, авырып кына китмәсәк ярый инде. Ул бит балалар белән 100% биреп булмый, ярый олылар инде алар. Авырса да теге без сәхнәгә чыга торган кешеләр бит шуңа ияләнгән. Менә балалар белән башкачарак шуңа күрә Алла бирсә Зәлия авырмыйм дип сүз бирә инде. Әйе. Алла бирсә. Алла бирсә 28 көнне үзебездә беренче тапкыр катнашабыз, беренче тапкыр чыгабыз Зәлия белән сәхнәгә. Үземә дә кызык, ничек булыр микән? Көтеп калабыз, күрешербез. 28 январь балалы солянкада Лилия Гимадинова һәм аның улы шулай катнаша. Сәлам Лилия, сәлам Ринат, ничек хәлләрегез? Хәерле көннәр, бар да әйбәт. Әйбәттер. Ничегрәк килеп җиттегез? Әйбәт кенә, тышта салкын булуга карамастан, машина кабынды, әйбәт кенә килеп җиттек, Аллага шөкер. Яңа еллар ничек узып китте? Каникуллар нишләдегез? Без бик актив ял иттек бу каникулларда әйбәт. Шангада да шудык, Шанада да шудык. Әйбәт.
Барсы да булды. Бик актив ял иттек, Аллага шөкер. Синең каникуллар ничегрәк узды? Ял итеп өлгердеңме? Укырга барасың килдеме? Барасы келмей, әйбәт ялыптым. Укуны ничегрәк тәмамладың? Ничәлеләр, бишләр генә алып кайттыңмы? Юк, Дүртлеләр дә бар. дәтлер. Эшлеләр алмыймы? Юк, юк. Ну, былай теге ширик вакытында эшлеләр булга алады. Ләкин ширик азагына инде 4-5 генә тамамладык. Эшлеләр алган вакытта син теге сүз әйтеп куясыңмы, әрләп аласыңмы? Ну, сорыйм инде нәрсәгә, нәрсә өйрәндегез, нинди хаталар җибәргән, шуларны төгәлләп, карап, шулай итеп өйрәнәбез инде. Инде Ринатның җырларга яратканын беләбез. Берничә тапкырда күрдек. Бала Салянкада ул беренче тапкыр катнашмый, тәүге дебют дип әйтеп булмый. Шулай гали сезнең Лилияләр концертында да җырлады. Ничегрәк соң менә эмоциялар, ничегрәк искә төшер әле? Әйбәт булды. Иште. Ошадымы? Син ничегрәк бәялисең? Ну, ул үзе теләк белдереп кенә, без аны сәхнәгә чыгарабыз. Теләк белдермәсә, мин аны чыгармас идем. Беренче тапкыр 2 ел элек Балалы Солянкада катнашкач, ул инде аны бәйрәм шикелле хис итте. Кайчан безнең номерыбыз килә инде, кайчан чыгабыз инде сәхнәгә дип шундый көтеп торды ул аны. Һәм инде ул көн үткәч, мине берничә тапкыр инде кайчан тагын катнашырбыз микән дигән шундый теләкләр белдерде. Һәм инде менә үзебезнең сольный концертыбызда Лилияләр концерт программасында бергә чыгыш ясадык. Һәм инде ул вакытта әле тәкъдим ясалмаган инде менә бу Балалы Солянкага. Шуннан соң озакламый тагын тәкъдим иткәч инде мин улымнан сорадым. Әлбәттә катнашабыз диде дә инде шуңа катнашырга булдык. Сезнең инде хәзер Ринат белән Лилия Гимадинаның ничә җыры бар инде репертуарда? Әлегә безнең бер генә җыр, менә Алла бирсә, шушы 28 гыйнварда безнең тагын бер җырга дуэтыбыз булыр дип өметләнәм. Сер итеп кенә безгә ачыгыз әле, нинди җырга әзерләнәсез, нинди җырны ятладыгыз? Менә әле өйрәнәбез генә яратканда дигән җырга. Хәзер ул популярлашып килә, радиодан да, телевидениедан да күрсәтә башладылар ул җырны. Шул җырны бергәләп җырларбыз дип өметләнәм. Сиңа гомумән үзеңә ошыймы ул җыр? Ошлый. Лилия инде җырны ятлый башлагансыз. Киемнәргә килгәндә ул яктан ничегрәк әзерлекләр? Без инде менә безнең сольник программага әзерләгән безнең костюмыбыз бар. Алла бирсә, нәкъ шушы костюм белән инде безнең әзер булып тора ул, Аллага шөкер. Шуны киячәкбез, Алла бирсә. Ниндирәк төстәле искә төшереп? Бирюзовый төстәге киемнән Алла бирсә чыгыш ясаячакбыз. Бу төсне Ринат үзе сайлап алдымы, яисә инде син үзең тәкъдим иттеңме? Бу инде минем күрмәгемә туры китереп, шулай пардан булсын дип, аның костюмын да нәкъ шул төстә тектердек. Инде әтиегез менә бу чыгышларга ничегрәк карый? Сез бит инде беренче тапкыр түгел. Күз тиюдән андый әйберләр юкмы? Курыкмыймы? Юк, нишләп курыксын инде? Минем белән бергә бит инде ул. Әйбәт кенә булыр дип ышанып. Ринат, әмнә син җырлаган видеоңны үзеңнең ВКонтакте яисә Инстаграмга тыктыңмы? Күрергә буламы анда? Юк. Син бармысың Инстаграмда яисә Контактта? Юк. Ни өчен? Яни рөхсәт итмим әле. Әле минемчә бу вакытта әле бу яшьтә Инстаграмга да, ВКонтакте да аңа булырга бик иртә әле. Ни өчен? Хәзер бит инде хәтта 3-4 яшьлек балалар телефонда кулланалар, матур фотолар кертәләр. Аннан да башка компьютерга да, телефонда да бик еш куллана, күзе арый, шуңа күрә бу яшендә инде бу социаль челтәрләрсез дә аның башы бик тә тулган, шуңа күрә соңрак булсын дип кенә аны кертмичә торабыз ул социаль челтәрләргә. Ринат, менә син белән дә сөйләшәсем килә. Күбрәк әниең йомшаракмы, яисә әтиең йомшаракмы? Әтисе. Әтием дигән. Әтием. Ул сиңа күбрәк бүләкләр ясыймы? Әйе. Быел Кыш бабайдан син Кыш бабайга ышанасыңмы? Әйе. Килдеме ул быел? Белмим. Бүләкләр алып килдеме соң? Әйе. Нәрсә сораган идең соң быел? Гироскутер. Гироскутер идә бар индеме? Әйе. Йөреп карадыңмы әле? Әйе. Кыш бабайга быел авырга туры килгән ахырсаймы? Шулайрактыр. Без берничә бүләк язып карады, яисә монсы, кайсысын ашарыр дип,
Ләкин Кыш бабай менә төнлә йокламыйм дип көтеп торам дип вәгъдә иткән иде, ләкин йоклап китте. Бит Кыш бабайын күрә алмады. Инде ничәнче ел аны күрәсем килә дип төнлә йокламыйм, көтеп утырам дип вәгъдә бирә. Ләкин нишләтәсең инде бит йокысы килгәч йоклап китә. Шул вакытта Кыш бабай килә дә бит бүләген калдырып китә. Шундый менә Кыш бабай икән. Ә син үзең Кыш бабайга ышанасыңмы соң? Әлбәттә ышанам, ничә инде ышанмаска. Менә бит бүләкләр бирә бит анан. Сиңа нәрсә бүләк итте Лилия? Сыр булып калсын. Сыр булып калсын әле. Сиңа гироскутер белән генә вакламаган ахырсаймы? Әйе, миңа гироскутер шикелле бүләк булмады. Дүрт көпчәкле мәллә. Шундыйрак әйе. Инде Ренат 28 гыйнвар тиздән синең чыгыш әниң белән бергә. Бераз каушыйсыңмы, дулкын аласыңмы? Әйе. Син үзең ничегрәк? Без моңа әзерләнәбез. Безнең ала берсә балалар бию ансамбледе катнашачак шушы номер чыгышта инде. Һәм инде без аны бергә репетициялар алып, матур чыгыш ясар дип өметләнәбез. Өйрәнгәч бар да әйбәт булыр бит ул. Сезгә инде без шәхсән сезгә уңышлар телибез һәм инде матур чыгышлар көтәбез. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Рәхмәт. Кирип карыйк әле монда Захаровлар гаиләсе нишле икән? Вадимның кызы үзе белән нәрсә җырлаганын без инде беләбез. Ульяндан сорыйк әле, Ульяна, нинди җыр җырлыйсыз, нинди җыр әзерлисез сез? Наушник салдырга кирәк минемчә. Вадим әйтәле? Ульяна, нинди җыр җырлыйсыз, нинди җыр әзерлисез балалы Салянкага? Какую песню будешь петь? А? Как песня называется? Менә хәзер нинди җыр җырладың син? Әзерләдең. Тормасак. Идән көйләренәме? Иден кейлерни. Иден келәнне. Сүзләрен инде минем карап тыңлап тордым. Сүзләрен инде өйрәнеп бетергәнсез бугайда. Шулай бит әйме? Беріп келебез, Домир. Шундан да әле авыррак процесс бара, эш өйрәнү һәм дә әле җырлау. Беренче тапкыр теге ничек барып чыгар, үземне дә күз алдыма килми. Бик үземдә кайгырам, бала караганда мин күбрәк кайгырам. Инде менә чыксаң теге Ульяна аркылы сөйләшәбез синең белән. Инде ни өчен менә нәкъ менә бу җырны сөйләргә булдыгыз балалы Салянкага? Ульяна үзе дә ярата ул җырны. Теге ни өчен дигәндә инде халыкның күңеленә дә менә икенче төрле яңа үземә дә бер яңа сулыш булган шикелле булды эстрадада. Халык та бик яратты. Мен әйтәм, кызым белән дә шу җырны җырларга дип уйладык инде. Менә халык ярата дисең, менә бу җырны нәрсәсе белән халыкның күңеленә кирде икән бу җыр? Әни темасы бит инде ул мәңгелек. Әни темасы шуңа күрә мин бу җырны үземнең дә теге беренче нотасыннан ук ишеткәч күңелемә бик ягры яраттым һәм дә авторлар белән дә сөйләшкәч әйтәм, җегетләр әйтәм, бу җыр минеке булырга тиеш. Шуңа күрә без кызым синең белән күп җыр беләбез инде, татарчаларны гына бик өйрәнеп булмый әле. Русчаларны яхшы беләсең, диме? Русчаларны белә дә кызым. Нинди җырны беләсез? Менә Кыш бабайга быел шигырь яисә җыр җырлап күрсәткәнсездер инде, Стихотворение. Сөйләп күрсәт. Как красиво в нашем зале, мы гостей сюда позвали, веселиться весь народ, мы встречаем Новый год. Монда алкышлар кирәк инде минемчә. Ульяна, скажи, пожалуйста, вот чем еще любишь заниматься? Учишься, на какие кружки ходишь? В школу хожу, скажи. В школу хожу. Детский садик. Детский садик. Детский садик. В школе что делаешь? Что учишь? Занимаюсь. Чем? Чем занимаешься в школе? Ну скажи. Ялма, айда сөйләш безнең белән. Рәхәтләнеп. Занимаешься? Ритмикой. Ага, еще. Математика. Математикой. Чтение. Чтением. Танцы. Я говорила. Ну еще раз скажи. Мин карап торам да, теге бик алай күп сөйләшергә яратмый, кемгә ошаган? Миңадыр инде кем күп сөйләшмәйди, мин күп сөйләшмим. Инде концертка килгәндә сез инде
күлмәк белән, үзеңнең костюм белән сез инде билгеле, сайладыгыз инде. Дамир күлмәкләр күп инде. Теге кайсысын гына киеп бетерергә бер көн ачадаган концерт буласын белә бит инде. Бер көн шкафны ачадаган мин бу күлмәкне киям да икенче көнне икенче күлмәк барлыкка киләннәр, өченче көнне өченче күлмәк. Шуңа күрә әле кайсысын кияргә сайламаган әле. Менә концерт көнне кайсысын әйтә шуны кия инде. Берничәсен күтәреп барасыз да инде. Алай да булырга мөмкин. Син үзең белән ничегрәк ул яктан? Аның күлмәгенә туры китереп сайларга. Юк инде, алай ничек туры килә, алай туры китереп алай киенеп, без мондый, без тегендәй дип масайып инде биргән юк. Безнең булай булсын әле дип тормыш шулай әкрен генә бара, ничек специальный махсус ниткән юк инде, көйләгән юк. А инде, Ульяна, вот ты знаешь, что 28-го выступаешь, волнуешься? Да. А первый раз выступаешь с папой? Нет. Первый раз же выступаешь с папой? Кызым. Дөресен әйткәндә син шын авыл малае дип әйтергә була сезгә. Авылдан бетеребез инде без, авылдан чыгып шушы Казан шәһәренә килгән кешеләр инде. Инстаграмга Барыбер теге мин авыл шәһәрдә яшәсәм дә, мин авылга көнгә кайбер көнне икешәр тапкыр кайтып килергә мөмкин. Шуңа күрә мин авылны да яратам, шәһәрне дә яратам, үземнең Татарстанны яратам. Әле менә син белән сөйләшмәгән булсам, Инстаграмны карагач, әмма мин сине авылда яшисең дип уйлаган идем. Гел кырда, басуда, тракторда гына йөрисең. Бу синең хоббимы, ничегрәк син моны өлгерәсең? Җәй көне өлгерәм дип аны өлгерергә була инде, өлгерергә кирәк тә. Теге бер көн ел буе туйдыра диләр бит инде. Анда шулай әтигәнигә булышып, кырда даган печәннәрен чабып, ашлыкларын алып, ул инде минем төп бурычларның берседер дип уйлыйм. Шунда хөрмәтле тамашачылар, барныгызны 28 гыйнвар көнне 12 концертлар залында узачак балалы солянка дип аталган концертка чакырам. Балаларыгыз белән килегез, бергәләшеп, матур күңел ачып концерт карап кайтыгыз. Булат Браво белән Раил Габдуллин хаман көрәшә. Әке-бәке пранк шоуның бу чыгарылышында кем җиңү яулаган? Пранкларына караганнан соң ТМТВның рәсми төркеменә кереп, егетләр өчен тавышлар бирергә онытмагыз. Ә хәзер пранкларны карыйбыз. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Без бүген бик зур сәүдә үзәгендә. Инде күбегезгә Кыш бабай бик күп коробкалар белән бүләкләр алып килгәндер. Ләкин безнең Кыш бабай инде карт һәм аның коробкалары кулыннан бик җиңел генә төшеп китәргә мөмкин. Бүген без менә нәкъ тә шундый пранк төшерәчәкбез. Безнең кулларыбызда бик күп коробка булачак һәм алар кисәк кенә кешеләр өстенә төшергә мөмкин. Һәм инде кешеләрнең реакциясын, нинди булганын хәзер күрербез. Киттек, дуслар. Сәлам, дуслар! Ниһаять, якшәмбе шоу-біз тапшыруы. Әке-бәке пранк шоу чираттагы чыгарылышы. Бүген бездә кунакта Илгәрән. Вау. Бүген без Пархауста, дуслар, пранк чыгарабыз. Бу пранк нәрсәдән тора, Илгәрән? Сөйлә. Нәрсәдән тора дигәннән, менә шушындый шуар, күрәсезме шуарны? Ләкин аның менә бу төше бәйләнмәгән. Әйе, шушында һаваны тутырабыз да, һәм берәр шибәр кыз янына киләбез дә, аңа шушы шуарны бирәбез. Әйе. Менә булайрак. Яңа ел белән. Менә шулайрак. Нәрсә инде бу, ә? Дип алар шулай.
тырышларын алалар, меникін юк. Ijаттың сен соқты ол? Білмеймін, соқты, бірісі түртті, бірісі соқты, әлі ішлейлер. Мен сені қайнарым әлі вообще. Бик зор рахмет, Раил, шақыруыңа. Бик көңілі болды. Башта мен ұялған едім. Ну, менен бик көп алмадылар, сенен көп алдылар, көрініп тұра. Сәнғат кішісі енді. Бәлки ешлікке де қарағандардыр енді. Сіз Team TV каналын қарадыңыз, шоу біз тапшыруын, достар. Пока. Татар эстрадасы менә шулайрак яшәп ята. Тагын нинди үзгәрешләр булыр? Алдагы тапшыруларда хәбәр итәрбез. Уңышлы эш атналары теләп, мин Иркә сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье. Что такое Новый год? Это чудо-хоровод. Это смех, подарки, счастье, звон курантов, радость, сласти. Ну а чтобы утеплиться или просто нарядиться, всей семьей в Биг Зур спешите и гостей всех удивите. Торговый комплекс Биг Зур. Приходите.